Шул хәтле матур килеп чыккан ул шул Жуковский шәһәрендә яши, шундагы татарларның Мамадышка килгәне бар. Мамадышлылар Сабан туена баргач, тотнеге Мәскәү өлкәсенә, шунда ул Мамадыш Сабан туен күрергә килгән иде, очрашканым бар. Ул шундый талантлы билетчик хәтле менә шушындый җыр язылды, матур җыр бит. Матур җыр. Хәзер җырлыйм, Баргызга да багышлап. Крешин сүзләренә мин бер кит чыгардым. Мне очень понравились слова. Да, Крешин халык сүзләренә. Сезнең өчен дип атала. Сезнең өчен. Сезнең өчен, сезнең өчен, сезнең өчен.
крещение зелен. Дайзбек Каримовна, блин, сіздің біргелі үзілеміз. Байымы мадыш. Қамырыз, қамырыз. Сөкірілі, сіз дәл сөз. Крешін жыры дейдіңін деймен? Да. Әресімдерін татарыны қияр. Исправимся. Все, хорошее замечание. Я вас жду, что вы не знаете, что вы не знаете.